Кызганычка каршы шактый зур мәсьәлә булып, үзен мөселман дип санаган татарлар арасында мәдрәсәләргә карата тискәре фикерләр йөри. Янәсе алар бүгенге заманнан артта калган, хәзерге тормыш өчен кирәксез, архаик гыйлемнәр бирәләр. Мәдрәсәләрдә укучы балалар саны әз булуының бер сәбәбе дә шунда. Шул вакытта Европада Платон, Аристотель, Декартларның борынгы хезмәтләрен өйрәнгәндә беркем дә әлеге белемнәрне искәргән дип санамый. Киресенчә, Көнбатыш университетларының һәрберсендә диярлек укыту программасына кертелгән алар. Шунысы аяныч, башка дин һәм мәдәният вәкилләре исламны бөтен нечкәлекләрен өйрәнеп, безнең бабаларыбызның мәдәни, фәнни казанышларыннан киң файдаланган вакытта мөселманнар үзләренең нигезләрен онытып, диннәрен, китапларын һәм тарихларын өйрәнмиләр. Мәсәлән, Харазми дип әйтәбез. Харазми нәрсә дип? Ничек укып киткән? Аль-Җабр вәл Муадала дигән китап яза, Аль-Җибр дигән фән барлыкка килә. Алгебра. Бу кеше 0 дигән төшенчә барлыкка кертә. Шундый төшенчә. Уйлагыз, ул бит космоска бару кебек шундый зур ачыш. Абу Али ибн Сина беренче операция ясый. Мисаллар бик күп. Шуңа күрә без Россия Ислам университетында да, Болгар Ислам академиясында да татар дин гыйлеме фикере үсешен өйрәнүгә һәм аны популярлаштыруга аерым басым ясаячакбыз.